Республикала башкорт теле көнен үткәрүгә әзерлек башланды. Бұл көн Башкортстан башлыгының карарына ярашлы ел һайын 14 декабрьдә Акмуланың туган көнендә үтә. Һаумагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Башкортстан дәүләт йылышы корылтай рәисе урынбасары, Бөтендөнья башкортлары корылтайы президиум рәисе Эльвира Айткалова. Эльвира, һаумагыз. Һаумагыз. Шулай итеп, башкорт теле көннең якынса программаға расланды мәле, нинди саралар үтәргә ниятләнә? Бұл көн безнең өчен бик мөһим. Без аны көтеп алабыз һәм зур әзерлек әле алып барабыз шу көнне матур итеп үткәрергә. Һәм әле безнең пландар бар. Безнең дип әйтәм инде, гомумән оргкомитет төзелде бит инде республика башлыгының карары менән. Һәм ошо оргкомитет исеменнән әйтәм инде, әле без әзерләйбез ошо проектларны. Әлбәттә, безнең караш 14 декабрь бөтәһе өчен дә шундый махсус көн булырга тиеш дип уйлайбыз. Һәм менә быел пандемия аркаһында әлбәттә без шундый зур киң итеп үткәрергә безнең максат тора иде. Әле без көн һайын дигәндәй үзгәрешләр кертәбез планнарыбызга, чөнки безнең уйны 14 декабрь безнең бит инде быел курултайга 25 ел, ошо 25 еллыкта билдәләп үтәргә, кунаклар сакырга, безнең Бөтендөнья оешмаһы булгас, сит төбәкләрдән, безнең алыс яктардан сакырып кунакларды үткәргә ният бар иде, әмма бөтәһендә ахыры Zoom форматында, ВКС форматында үткәргә туры килер инде, онлайн форматта. Бүтән сараларда онлайн үтерме, улайһа әллә офлайнда булһа ла ниндидер саралар оештырылырмы? Офлайнда әлбәттә без тырышырбыз ниндидер очрашулар үткәрергә, әлбәттә бөтә шартларны төгәл үтәп һәм әлбәттә бик күп кеше йыймай гына, шундый безнең әле максаттар бар, әмма моны ситуацияга карап инде. Һәм әйткем килә, моны әле бит инде башкорт теле көне алдыннан без төбәктәр буйлап йөргәндә лә шуны үз күз уңында тотабыз. Мәсәлән, кайбер төбәктәргә үтеп барабыз, кайбер төбәктәр менән онлайн форматында гына үткәрәбез очрашулар, кайбер төбәктәр әле бөтенләй сикләй бит инде уларга кунак килүен. Шуңа әйтәк, көн һайын ушундый үзгәрешләр бар, әмма без шундый илһамланып көтеп алабыз ул көндө, чөнки безнең әле игълан ителгән конкурслар да күп һәм быел бит инде Бөтендөнья башкортлар курултайы башкорт теле елы дип игълан иткәс, әлбәттә без ел башында ук уны вәгъдә иттебез. Ел адагында иң матур эшләп килгән, безнең районда эшләп килгән курултайларда, төбәктәрдә эшләгән курултайларда исемләп әйтеп үтеребез дип шундый безнең максат бар. Шуның өчен ничек булһа ла без ул һөҗүмтәләрдә әйтеп үтәсәкбез һәм ошо елды баһалап сыгырбыз. Моны әле әйткем килә, онлайн дип кайһы вакыт әлбәттә сифаты икенчерәк. Әмма без бүген бұл форматка ла өйрәндек һәм күп сараларны үткәрдек һәм икенчедән уның да ыңгай яктарын күрәбез без һәм әлбәттә был аралашам, ниндидер проблемаларда сисәм дигән, ошлай йыелышып онлайн форматта ла бүген ниндидер мәсьәләләрдә сисеп була дип әйтер идем. Һәм төрле төбәктәргә сәяхәттәр булды дип әйттегез, шуларның береһе Пермь краеның Барда районына барган сәяхәтегә тураһында һәм унан күп кенә һөйләсе хәбәрләр менән кайтуыгыз тураһында. Ул беренчедән әлбәттә Барда районында якшәмбе башкорт мәктәбе асылуы. Әлбәттә Пермь өлкәһенә без сыкканда безнең өмет бар иде, шундый урындагы барып карап, ошо якшәмбе мәктәбе белән танышырга һәм был якшәмбе мәктәбенә килгәндә, әлбәттә был бик сынлап та һөенечле, шул матур сара һәм бардаларның үзләренең теләге буенча. Бардаларның үзләренең теләге күптән бар иде, чөнки безнең онда эшләп килгән курултай, ул курултайда безнең Расил Тимиргазиевич Мухаммедянов етәкләй һәм ул курултай күптән эшләп килә һәм әлбәттә уларның тәҗрибәһе зур. Улар безгә сыкканы бар иде, безгә моны якшәмбе мәктәбе кирәк. Гомумән бит инде бүген федераль законга таянып, якшәмбе мәктәбе генә түгел, гомумән дәрес булып кертергә мөмкинлек бар башкорт телен туган теле буларак. Һәм уларның теләгенә карап, уларның мохтаҗлыгын белеп, без былтыр Тәтешле районы президентский грант безнең башлыктың гранттарының конкурсында катнашып еңеп алдылар һәм бүген ошондой Тәтешленең управление образования, шундый шефство алып барып ярдәм итәләр һәм якшәмбе һайын, шәмбе һайын унда укытучылар Тәтешленән бара, улар унда укыта. Укытырлык укучылар бармы? Укучылар бар, улар әлбәттә төрле класстардан йыелган, әмма бер зур гына класс тупланган, бик матур итеп укыйлар. Менә без барган көндә безгә дәрестә күрһәттеләр һәм әйтер идем, менә ошо грантка эшләнгән эш улар өчен махсус
дәреслектәр дә бүген бар бит инде һәм урындагы хакимият ягынан да был матур итеп җиһазландырылган ошо класс һәм бездә унда бардык бит инде безнең мәгариф министрлыгына исеменнән министрның урынбасары Әлфия Закировна Галиева сертификат алып килде һәм ошо сертификатка ярашлы тагыла җиһазландырды был кабинет безнең ядусларның портреттары бит инде төрле әсбаптар һәм моны көн һәйин дәрестә кирәк булган ниндидер материалдар белән тупланды һәм әйтерем бүген бит инде Гөлсемә ошо федераль законга әйләнеп кайтканда бөтәһе ата-әсәләрнең теләгеннән тора. Ата-әсәләрнең теләге бар икән, улар гариза язалар икән, менә минем балама туган тел буларак башкорт телен укытыгыз дип мөрәҗәгать итһә, урындагы хакимият ул мохтаҗлыкты сисергә тиеш һәм әлбәттә улар ундай класстар оештырырга әзер. Менә ата-әсәләрнең бүген әүдемлеге кирәк. Менә был бик күп бәхәстәр тудырган закон бит инде Димәк, урындагы җәмәгать оешмаларының әүдемлеге һәм ата-әсәләр эшләвеннән дә тора. Уны әлбәттә, менә әле без үзебезгә лә шундый максат итеп алдык. Ошо безнең күрше төбәктәрдә ата-әсәләрдә комиссияны булдырырга, безнең бит инде әле корылтай эргәһендә комиссия эшләп килә. Әле ул комиссия безнең республика исендә эшләп килә дип әйтерик, райондар моннан эшләй. Моны һәрбер уларга максат итеп куябыз. Шул ук ВКС аша, Зум аша, ошо төбәктәргә сыгып, ата-әсәләр арасында шундый әүдем эш алып барырга, уларга аңлатырга был федераль законның нескәлекләрен дип әйтик, һәм өйрәтергә мөмкинлекләрен һәм нисек моны булган ошо нисек кулланырга була ошо нормаларда. Әйткәндәй, тагыла бер һөйнесле вакыйга дип әйтәйек, бардала күрнекле ардаклы башкортларыбызның береһе Туктамыш Ишплатовка һәйкәл куелды. Аңлавымса, ул ниндидер зур скульптур комплекс һәм унда нимәләр ингән? Был бардыла шундай беренче һәйкәл дип әйтәйек башкортларга һәм гайнә башкортларының ардаклы шәхесе бит инде ул һәм уны бик көтеп алды халык. Әле Ишбулатовтың нәселдәре Барды районында яшәй һәм улар ошо һәйкәлдең асуына килделәр һәм унда ошо комплекс дип атайбыз. Ни өчен? Чөнки бюсттан башка эргәһендә Туктамыш Ишбулатовтың шәҗәрәһенә төзелгән шундый матур гына арт-объект дип әйтәйек төзелгән һәм ул бик шундый уларда Бардыларда бит инде шундый эпос бар гайнә менән әйнә тураһында. Гайнә менән әйнә кояшты коткарып, ул кояшты бөтә халыкка кире кайтаргандар, убыр әбидән коткаргандар тиндей шундый символик мәгънәгә ия. Мәгънә бар һәм ошо мәгънәгә таянып инде Ульфат Кубагушев безнең скульптор шундый матур итеп арт-объект эшләгән һәм унда күрһәтелгән инде әйнә менән гайнә буланга ултырып һәм буландың шундый мөгеде бит инде ул ошо тармактары бит инде бу шәҗәрәнең һәм бик матур килеп сыкты һәм әлбәттә был урынга без ышанабыз. Башкортстандан килгән делегациялар барасак һәм урындагы халык йөрәсәк еш кына матур урында урынлашкан хакимияттең каршыһында бит инде һәм менә был зур эште без әйтәйек бөтә дөнья менән күтәреп сыктык, чөнки беренче тапкыр ул инициатива менән корылтай сыккайны Перемдәге, шуннан матди яктан, организацион яктан без ярдәм иттек бөтә дөнья башта корылтай һәм улар үзләре грантка биреп һәм урындагы Лукойл компанияһы ярдәм итте һәм урындагы хакимиятте кушылды. Шуның өчен был шундый ике төбәк ара дуслыктың емеше дип әйтермен мин. Һәм бик матур килеп сыкты. Һәм артабан безнең конференция булганда без тагы телгә алдык бит инде безнең гайнә башкортлар арасында тагы исемнәр бар мәңгеләштерә торган һәм иң тәүге сиратта бит инде безнең Исмагил Тасимовтың исемен мәңгеләштерергә әлбәттә кирәк, чөнки ул кузгалды дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Шулай дип ышанабыз, чөнки безнең артабан һөйләшү булды бит инде, безнең Башкортстан вәкилләре килде һәм Пермь краеннан да администрация губернатора, министрлар булды бит инде һәм моны улар ишеттеләр һәм тагы бер тәкъдим дип яңгыраны бит инде Сергей Иванович Руденконың да исемен мәңгеләштергә, чөнки ул бит инде Башкирия дигән уның китабы Руденконың әле лә башкортлар гаиләһендә бит инде өстәл китабы булып тора һәм әле лә уны без яңадан сыгарып торабыз, чөнки ул Руденко эзләнүләре, уның хыгымталары дип әйтәйек, әле лә актуаль. Шуның өчен ул да бит инде Пермь краеныкы һәм ошо һораулы без ике төбәк арасында нисек мәңгеләштергә уның исемен дип һөйләшә башладык инде. Һәм һөйләшүләрнең тагы бер һөҙөмтәһе Барда төбәтәе Рәсәйнең матди булмаган байлыгы реестрына индерелә дигән һөйнесле хәбәр. Был хәбәрнең әһәмияте нимәлә? Милли музейда
12 сентябрь біз шундай дискуссия башлагайнык башкорт халык кийимдери туурасында, бидеустери туурасында һәм ошо һөйлөшүүнүн дawamы булып Перимде біз аралаша башланык һәм Перимде бик көчлүү эксперт бар Александр Черных һәм ул үзе Перимде яшәһә лә башкорттардын, татарлардын кийими менен, бидеустери менен бик кызыксына һәм китап сыгарган ошо туурала һәм әлбәттә безнең милли музейда ошо туурала һөйләшкәндә безнең эксперттар кайсы бер китапта язылган фотографиялар менән, ниндәйдер хыгымталар менән риза түгелдер һәм ошо туурала без һөйләшеп киттек һәм менә бул Түбәтәй туурасында ла Черных әйтеп үтте бит инде, бул ошо реестрга кирәтелә, барда Түбәтәй итеп һәм гомумән алганда Перим башкорттарын, Барда районы башкорттарын улар бит үзләренә хас уларның телдәре бит инде, бит төньяк-көнчыгыш диалекты һәкте, ошо диалектың эсендә ошо бардыларның һөйләшүе Улар үзләрен безгәйнәләр дип атыйлар. Безгәйнәләр ди, улар үзләрен төньяк-көнбайыш һәкте, улар безгәйнәләр дип баралар һәм әлбәттә уларның һөйләшүе башка бит инде. Һәм матди культуралары, матди мәдәнияттың ниндәйдер өлгеләре лә аерылып тора бит инде. Уникаль булса ла, ниндәйдер элементтары бездән аерылып торса ла, ул безнең башкорт халкының әйтәйек бер өлеше дип әйтәйек, бер мына диалекттар турында ул шайтып әйтәбез бит инде, ниндәй безнең башкорт теле бай бит инде, бит һәрбер диалекттың үзенең ниндәйдер әйтәйек бар нескәлеге һәм мына монда ла шулай төньяк-көнбайыш диалектының бер төрө дип әйтер инем, уларның үзләренең һөйләшүе һәм улар менән аралашуы бик куанычлы булды. Улар үзләре тагын ниндәйдер тәкъдимнәр әйттеләрме, бәлки теләктәрен яңгыратканнардыр. Безнең Расил Тимиргазевич бик әүдем эшләй һәм әлбәттә ул хәзер уның яңа хыялдары бар бит инде, яңа планнары бар һәм ошо планнар турында гомумән безнең төбәктә нимә мәгънә яшәй, без шул турыла мына 14 декабрь һөйләшәбез, ел һайын без 14 декабрь хәзер ошо төбәктәрне йыеп, уртага һалып дип һөйләшәбез, артабан нисек мына икенче ел эшләйсәк, без нинди иң төп мәсьәләләр бар дип. Туган телдә хаклау һәм үстерү ул бүгенге көн менән генә тамамланмай һәм 14 декабрь ул тимәк 20 елга йомгак яһау һәм киләһе елга максат нияттәр билдәләр, шулай бит. Төп шулай. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт, уңыштар теләйбез. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Дәүләт Йылышы Ҡоролтай рәисе урынбаҫары, Бөтөндөня башҡорттары ҡоролтайы президиум рәисе Эльвира Аятҡолова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ.